Bizde metropolit жаңа, әлі біздің біле шырашқан жоқ, көрішкен жоқ, әлі андай хәл булмады, теге шырашып отырга. Вот. Ну, аны фикерләрен былай шитеп беләбез инде, нинди. Вот. Ну, минем әле үземне тоже бар, 3нче класста укучы бала. Ул бит 4нче класста кергән инде, дини сабак. Вот. Ничек, ну, үзеңнән динеңне белү зыян түгел бит инде ул, допустим, ислам дины. Ислам дин тутучылар белергә тиеш инде, аның теге төбен, бөтен үнәрләрен, ни өчен син менә дуга кыласың, ни өчен ураза тотасың. Вот. Ну, православие жагыннан тоже бар, үзенең основа православия батала инде шул православиенең төпләре. Вот. Ну, 4нче класста керә, любой мәктәптә, любой школда бит уже. Безнең пока Татарстан буенча әле ул кертмәгән. Любой диннең үсмерләре дә алар үз динен белеп килсә, анда дошманлыкка өйрәтү юк, анда кешегә теге зыян китерү өчен өйрәтү юк. Ну, аны сүзе булды инде, аның кемдер әйдәгез дә шулай үзебезнең фикеребезне күрсәтик дип. Ну, әле пока эше юк. Сүздән әле күчмәдек эшкә. Ну, күчсәләр, без тоже риза.